Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Татарстан Республикасында фән һәм технологияләр елы. Яңа кушымтабызда без ике технологияны берләштереп ясадык. Тәрҗемә технологиясе сөйләм технологияләре белән бергә кулланыла. Удмуртиядә мөселман балалары өчен лагерьлар эшли. Эстафеталар, зорницалар үткәрәбез. Балаларга күңелле, ошый. Себер төбәкләрендә дә сабан туйлары гөрләде. Томскидан видео язма. Сабан туе хәзер инде чәчү эшләрен генә бәяләми, бөтен татар халкының мәдәни тормышын бәяли торгандыр. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Если хочешь понять душу народа, послушай его песни. 2024 ел Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы. Гомумән, фән һәм технологияләр бер-берсеннән аерылгысыз. Фән технологияләргә, технологияләр үз чиратында фәннең үсешенә йогынты ясый. Һәр атна сайын сезне төрле фән һәм аларны өйрәнүдәге яңа технологияләр белән таныштырып барабыз. Сәхифәбезнең бүгенге чыгарылышы Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Гамәли семиотика институтыннан. Как дела? Все готово? Отлично. Слушай, это мне по-русски больше на WhatsApp не пиши. Почему так? Я на телефон себе установил переводчик, переводит с татарского на русский и с русского на татарский. Татцов называется. Очень классная программка такая, мне нравится. Интересно, что за программка, откуда нашел? Давай лучше съездим в институт семиотики. Там как раз мой друг работает. Там находится разработчик этой программы. Как раз на съемки поедем, мимо проезжаем. Это недолго, и там как раз все узнаешь. Время еще есть. Уговорил, давай, поехали. Об этом должны знать все. Безнең ясаган бер продуктыбыз ул татарча-русча, русча-татарча машина тәрҗемәсе. Ул Татсофт дип атала. Татсофт машина тәрҗемәчесе, әлеге тәрҗемәченең төрле ысуллар белән файдаланып була. Беренчедән, аның махсус веб-сайты бар. Шулай ук телефоннар, смартфоннар өчен мобиль кушымта буларак кулланып була. Һәм өстәмә мөмкинлек буларак Telegram бот рәвешендә дә аны кулланып була. Хакимов Булат Эрнес улы 1979 елда Казанда туган. Казан дәүләт университетының татар филологиясе тарихы һәм көнчыгыш телләре факультетын тәмамлый. Филология фәннәре кандидаты, фәнни кызыксыну сферасы, татар теле, яңа технологиялар, компьютер лингвистикасы, тәрҗемә. Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты билингваль һәм цифрлы белем бирү кафедрасы доценты. Гамәли семиотика институтының әйдә баручы фәнни хезмәткәре. Яңа кушымтабызда һәм веб-сайтыбызда без ике технологияны берләштереп ясадык. Ягъни тәрҗемә технологиясе сөйләм технологияләре белән бергә кулланыла. Тәрҗемә ителәсе текстны язу өчен махсус урын бар. Бирдә без кирәкле сүзне яки фразаны яза алабыз. Әйтергә кирәк, бу җөмләләп тәрҗемә итә торган программа. Шуңа күрә монда аерым-аерым сүзләрне кертүдән бигрәк, тулы фразаларны, җөмләләрне кертеп тәрҗемә итү улайрак булыр. Русский, татарский, русчасы, татарчасы. Хәерле көн, кадерле дуслар. Һәм теләсәк, без аны ике төрле тавыш белән тыңлый алабыз. Ират тавышы белән, хатын-кыз тавышы белән. Мәсәлән, хәзер ират тавышы белән озвучить перевод дигән тимәгә басып, без тыңлап карый алабыз. Хәерле көн, кадерле дуслар. Микрофонга сөйләп, телдән әйтелгән фразаны тәрҗемә иттерергә мөмкин. Добрый день, дорогие друзья. Безне сөйләм таныла һәм текст буларак веб-сайтта барлыкка килә. Фразаның икенче телгә тәрҗемәсе пайда була һәм аннары махсус тимәгә басып, без аның озвучкасын тыңлап карый алабыз. Хәерле көн,
Кадерле дуслар. Машина тәрҗемәсе ясалма интеллект технологияләрен кулланып эшли. Бу программа тәрҗемә итәргә үзе өйрәнә. Бары тик аңа күп санда сыйфатлы мисаллар әзерләп бирү зарур. Татарча, русча параллель, ягъни бер телдә һәм икенче телдә бер үк мәгънәдә булган күп санлы җөмләләр әзерләргә тиеш идек һәм аларны без әзерләдек. Төрле чыганаклардан берничә миллион шундый җөмлә туплагач, аларны тикшереп чыгарга, стиль ягыннан, тел ягыннан тикшереп чыгарга туры килде һәм ул җөмләләрнең дә бер-берсенә тәрҗемә күзегеннән караганда тәңгәллеген, эквивалентлыгын да тикшерергә туры килде. Чөнки тәрҗемә кайвакыт иреклерәк була. Татсофт программасы текстлар белән эшләүне җиңеләйтә һәм тизләтә. Шулай ук туристлар өчен дә бер дигән ярдәмлек. Татсофт кушымтасын телефонга да урнаштырып була. Аның өчен кушымталар кибетенә кереп, Татсофтны эзләп табарга һәм телефонга йөкләргә кирәк. Куллану бушлай. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә әлеге безнең Татсофт тәрҗемәчесен республикабызның дәүләт органнарында файдаланалар. Документларны әзерләгәндә шул ук муниципаль берәмлекләр, министрлыклар, башка ведомстволар, оешмалар аларга документларны ике телдә әзерләргә кирәк булганда, алар эшләрен тизләтү өчен әлеге тәрҗемәчедән файдалана алалар. Тәрҗемәче сайтында тагын бер өстәмә шундый функция бар, документларны тәрҗемә итү дигән. Ягъни анда текстны үзең язмыйсың, копировать итеп тормыйсың, мәсәлән, Word документын шунда йөкләп нәкъ шундый форматта инде тәрҗемә ителгән документ аласың. Мәсәлән, документларны тәрҗемә иткәндә ул менә шулай файдалы була ала. Аның форматированиесе бөтен нәрсәсе саклана. Машина тәрҗемәсе буенча эш 2017 елда башланып китә. Төрле эксперименталь модельләр эшләнелә. 2018 елда беренче версиясе чыга һәм бүген ул даими камилләштереп торыла. Рәсми телдә язылган текстларга 90% дөрес тәрҗемә бирү сәләтенә ия. Шулай ук авторлар тәрҗемәдә хилафлыклар белән очрашучыларга институтка мөрәҗәгать итүне, дөрес тәрҗемә булдыруда һәр кешедән үз өлешләрен кертүне сорый. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Хәерле көн, мин кайттым. Добрый день, я приехал. Мәктәпләрдә җәйге каникуллар бара. Өлкәннәр балаларның җәйге ялы сәламәтлек өчен файдалы һәм киләчәк тормышы өчен кирәкле шөгыльләргә бай булуын кайгырта. Удмуртиядә дә мәктәп яны лагерьлары эшли. Мөселман балалары өчен генә дә махсус юнәлешле 3 смена ачылды. Үз хәбәрчебез аларның һәр кайсында булып, балаларның шөгыльләренә күз салды. Кыш дәвамында эшләгән секция түгәрәкләр җәендә дәвам итә. Каникуллар булуга карамастан, балалар үзләре теләп йөри һәм әти-әниләргә дә җайлы. Үзләре эштә чакта кыз уллары өчен күңелләре тыныч. Тәҗрибәле остазлары кул астында вакытларын файда белән уздыралар. Сменаларның 5 көнлеге дә, 1 айлыгы да бар. Җәмгыять мәчете кашындагы 12 шәхес үстерү үзәге, футбол манежы, спорт залы берсе дә бушап тормый. Балаларның җәйге ялын оештыруда республика мөфтияте дә зур өлеш кертә. Фаиз Мөхәммәтшин көнгә бер тапкыр җәйге мәйданчыклар эше белән кызыксынырга, балалар белән аралашырга вакыт таба. Много деталей, да? Это что такое? Да. А это что такое? Сменаларның берсе инженер юнәлеше. Балалар биредә роботлар җыя, программалаштыра, квадрокоптерлар белән идарә итәргә өйрәнә. Кыскасы, булачак инженерлар дип ышаныч белән әйтергә була. Балаларга тәрбияви лагерьлар, тәрбияви площадкалар әзерләргә менә тырыша эшләйбез инде. Югыйсә безнең укытучыларыбыз да ел буенда эшләп, алар арыйлар, ләкин файдасын күреп һәм кирәк икән аңлап, менә шушындый мәчеттә булсын, мәктәптә булсын, яисә менә шу безнең балалар тәрбия урынында булсын, без шушыларны эшләргә тырышабыз, әти-әниләргә ярдәм булсын өчен. Аның нәтиҗәсен без узган елларны күрдек, шуңа күрә быелны бигрәк тә күп итеп эшләдек. Менә мисал өчен робототехника, ул бит карап торсаң, былай җиңел генә нәрсә түгел. Алар бит аны эшләп чыгаралар һәм улан соң хәрәкәт тәкълыгы тиешәле. Бу да шулай ук белем. Иң зур төркем спорт яратучыларныкы. Аларның көндәлек программасы тагы да кызыграк һәм тыгызрак та. Безнең белән очрашкан көнне аларның күңеле эстафета иде. 2 командага бүленеп, җитезлектә көч сынаштылар. Яшьләре төрле, әмма үзара уртак тел табалар. Бер-берсенә ярдәм итәргә атлыгып торалар. Я очень люблю этот лагерь, потому
Мин бу лагерьны бик яратам. Тату командага эләктем. Таныш малайлар, остазлар бик әйбәт. Бөтен программа ошый. 5 көн булуы гына кызганыч. Спортны бик яратам. Команда белән булуы ошый. Хәрәкәт күп булуы. Уен ярыш кына түгел. Эстафетада алган күнекмәләр малайларга туристик походларда булыша. Әйдәмәннәр шушындый сменаларда көч туплап үскән егетләр. Шулай ук балалар белән эшләргә яшь тренерларны тарталар. Иртән расписаниеларның аларның включено это плавание, бассейнга йөриләр, и великларга утырып велосипедный спорт безнең бар. Далее безнең балалар еще борьба белән шөгыльләнәләр. Киләләр спортзалга. Без аларга мастер-класс күрсәтәбез. Еще без аларны өйрәтәбез көрәшкә, национальная борьба, көрәш. Хотим тоже развить в Ижевске. Эстафеталар, зарницалар үткәрәбез. Ну, балаларга күңелле, ошый. Тимур моңа кадәр грек-рим көрәшен алып барса, хәзер малайларны татар көрәше алымнарына да өйрәтергә алынган. Тренировкалар спортсменасы кысаларында да уза. Малайлар татар көрәше белән кызыксынып киткәннәр. Алымнарны игътибар белән күзәтәләр. Һәм араларында киләсе сабан туйлар батырлары үсәренә өмет бар. Занимаюсь греко-римской борьбой уже 3 месяца. Мин 3 ай грек-рим көрәше белән шөгыльләнәм. Хәзер татар көрәшенә керә башладым. Мине ул кызыксындыра, өйрәнергә, сабан туйларда көрәшергә телим. Очень заинтересовала. Татар бистәсендә балаларны спортка тартуга нәкъ менә мөфтият зур игътибар бирә. Узган көздә футбол манежы булдырылды. Һава белән өреп кабартылган корылмада кышын җылы, җәен җиләс. Ясалма чирамдә малайлар елга якын рәхәтләнеп туп тибә. Спорт секцияләренә мөселман гына түгел, теләге булган һәр бала йөри ала. Биредә футбол белән инде җитди шөгыльләнүчеләр дә осталыгын чарлый. Уйнарга өйрәнергә теләүчеләр дә йөри. Братья, и мы хотели стать звездами футбола. Без футбол йолдызлары булырга хыялланабыз. Беребез йөри башлагач, икенчебез иярде. Бер командада уйныйбыз. Беребез капкада тора, беребез ярым сакчы. Спорт шөгыльләре җәйнең 1 аенда малайлар өчен булса, июльдә кызлар өчен эшләячәк. Алар арасында да айкидо, футбол, йөзү, велосипед, кыяга менү спорты белән дә шөгыльләнүчеләр бар. Иман нуры мәчетендә кызлар ял итә. Шәһәрнең башка районында булып, биредә аулак, чит күзләр юк. Кызларга шунысы ошыйда. Тарих белән кызыксынып 6 көнлек җәйләүнең бер көнен узган гасырга шул чор туташлары тормышына багышларга булганнар. Без кызлар өчен менә шундый 18 гасыр кебек лагерь оештырдык. Алар монда институт благородных девиц дип аталган сифатында йөриләр. Благородная девица. Без аларга матур сүзләр белән генә сөйләшергә кушабыз. Матурча йөрергә, матурча киенергә һәм инде әдәп, Кур'ан, хадис дәресләрен аларга бирәбез. Сменалар җәй дәвамында барачак. Һәм бу тагы да күбрәк балаларга ялларын файдалы уздыру мөмкинлеге тудырачак. Ижаудан Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Сибир төбәкләрендә дә сабан туйлары гөрләде. Томскидан видео язма. Сабан туйы хәзер инде сәяси эшләрен генә бәяләми, бөтен татар халкының мәдәни тормышын бәяли торгандыр. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Если хочешь понять душу народа, послушай его песни. Сибир төбәкләрендә дә сабан туйлары гөрләде. Бу якларда узган милли бәйрәмнәребезнең кызыклы үзенчәлекләре шактый. Аларны нәкъ менә Татарстаннан килгән кунаклар аз сызыклады дип җиткерә Томск өлкәсеннән хәбәрчебез Елена Софиуллина. Яңгырлы һәм салкын һава торышы чәчүне төгелләргә мөмкинлек бирмәсә дә, өлкә йончылары оптимистик рухта. Быел Сабантуй шәһәрнең юбилейына багышланган 420 ел бергә девизы буенча уза ул. Кызлар, кая барабыз без? Исәнмесез? Без бәйрәмгә барабыз, Сабантуйга. Каян ишеттегез аны турында? Ой, телевизорда да, интернетта да, бөтен җирдә афишировать иттеләр. Менә сездә ишә Сабантуй нәрсә ул? Ну, Сабантуй праздник безгә, татарларга. Шәһәр мөхитенең үзенчәлеге халкыбызның традицияләренең барлык нечкәлекләрендә тапшырырга мөмкинлек бирми, әмма оештыручылар төп символларны тәкъдим итәргә тырыштылар.
Ну что ж, наш праздник можно считать официально открытым. Сегодня наш праздник Сабантуй. Томский Сабантуй шәһәр үзәгендә беренче тапкыр уздырыла. Концерт программасыннан тыш без татар милли уеннар, милли ашлар, милли китаплар, кул эшләре күргәзмәләрен оештырдык. Балалар өчен иҗади мәйданчыклар эшли. Анда алар татар милли бизәкләрен кәгазьгә төшерә ала. Бәйрәмнең күрке кунаклар. Быел алар Себернең төрле почмакларыннан килгән. Новосибирск өлкәсеннән берничә машинага төялеп, артистлар, аларның дуслары төннән килеп җитсә дә, сәхнәгә менәр алдыннан юл авырлыклары онтыла, күзләре янып тораларның. Томскида шунда матур, зур Сабантуйга килдек үзебезнең йырларыбызны. Күңелле ял итәргә килдек бүген. Без тырышабыз аларга татар халык йырларын. Фольклор дияләр инде урыслар. Бүген без менә җырлыйбыз җомга. Тагын бер җыр безнең дусларын, туганнарым. Аннан соң без бергә Сибир гимны йырлыйбыз. Омскиллар географияна карасаң, иң ерактан килүчеләр. Сабантуй минем өчен генә түгел, бөтен татар халкы өчен бик зур, бик дәрәҗәле бәйрәм, бик борынгы бәйрәм. Әлбәттә, аны һәркем кабатлый Сабантуйы, сабан эшләре, чәчү эшләре беткәч үткәрелә дип. Әмма ул хәзер инде чәчү эшләрен генә бәяләми, бөтен татар халкының мәдәни тормышын бәяли торгандыр, һәм халыкара бәйрәм булып та бара. Минем өчен ул бик кадерле, бик бөек бәйрәм. Бергә күңелле яшәргә язсын, сугышлар булмасын, тыныч дөнья булсын. Сабантуя барысында җыя. Көчлеләрне дә, күңел аша белүчеләрне дә, талантлыларны да, ләкин бәйрәм программасын сәхнәнең осталары, халкыбыз дәүләт тарафыннан танылган Татарстанның атказанган артистлары Гөлшат Имамиева, Шулпан Әхмәтҗанова, республикабызның халык артисты Фердинанд Фәтхиевич җибәрде. Томсуын ішкән кешене елга гел үзенә тартып җәлеп итеп торачак диләр халыкта. Томск белән берничә сәгать дәверендә барган танышудан соң Ирек Шарипов Томск татарларының байлыклары кайда, нинди дәрәҗәдә икәнен күреп бәйләргә дә өлгерде. Татарлар, казаклар, эстоннар, немецлар, булар һәрберсе йөзәр еллар дәвамында шушы җирлектә яшәп, бүгенге көндә дә бер-берсен байытып, бер-берсенә хөрмәт белән карап, әмма үзләренең үзенчәлекләрен саклап яшәп киләләр. Бу безнең илебез өчен бик файдалы күренеш. Аны башкаларга да күрсәтергә, сөйләргә кирәк. Инде Томск татарларына, гомумән биредә яшәүчеләргә шушы байлыкны саклап калуларын телим. Томскидан Елена Софьевна, Анатолий Шустов, татарлар. Киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесенә 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Бүген ул озак еллар бергә эшләгән Иркә Сакаева хакында сөйләвен дәвам итәр. Если хочешь понять душу народа, послушай его песни. И голос ансамбля САС, как звучащая душа народа, которая бережно хранит в себе, в своей памяти песни самое сокровенное. И печали прошлого, и светлые радости дня сегодняшнего. И поэтому высокое звание народного коллектива, многочисленные призы, дипломы, полученные на различных республиканских и всесоюзных конкурсах, несколько творческих зарубежных командировок, заслуженные награды одного из самых, пожалуй, популярных сейчас у нас в республике ансамблей. Итак, на съемочной площадке народный женский вокальный ансамбль САС. Хөрмәтле тамашачылар, Иркә Сакаева белән озак еллар бергә эшләргә насип булды. Үрнәк алырлык кеше иде. Ни өчен әйтәм? Менә гадәттә безгә бит инде алып баруга редактор текст бирә.
ул шома булырга мөмкин, кызык булырга мөмкин, мавыктырыш булырга, алып барасың булдырылган кадәр. Әмма Ирка Сакаева нинди генә форматта, нинди генә жанрда текст алмасын, ул ана шул кадәр үзенеке иткәнче үзләштерә. Бу материалны içinde яши башлый. Аннан соң инде кадрда ул папкасында текст булса да аңа карамыйча үзенеке итеп мавыктыргыч итеп кешегә ышандырырлык итеп сөйли белә иде. Быстро лодочка плывет, след за нею тает, тает. Я по милому скучаю, я письмо его читаю. Скоро ли, милый, сам придет? Рифкат Гомәров тарафыннан саз ансамбле оештырылды. Бу ансамбль әле видеода түгел, төшле тасмага, кинога төшереп, эфирда шактый күрсәттек, һәм бу инде хәзер безнең үзебезнең архивта цифровой вариантта саклана. Әйдәгез, шушында Иркәнең сөйләвендә ул вакыттагы саз ансамбленең менә шундый иҗат белән яшәвен карыйк. Концертная программа о народном вокальном ансамбле САС снималась на Казанской студии телевидения. Встречу с песней подготовили народный вокальный ансамбль САС Казанского ордена Трудового Красного Знамени химзавода имени Куйбышева, художественный руководитель, заслуженный работник культуры Татарской АССР Рифкат Гумеров, оркестр «Голубой экран» под управлением Бориса Карамышева, режиссер-оператор Виталий Миронов, оператор Виталий Безменов, звукорежиссер Вячеслав Кораблев, вела передачу Ирка Сакаева. Хөрмәтле тамашачылар, менә берничә тапшыру инде без сезнең белән Казан телевидение студиясе оешып, шушы хезмәткә үзенең гомерләрен багышлаган кешеләр турында, бик шәхесләр турында сөйли башладык, сөйләүне дәвам иттерәбез. Ә бит алар моңа лайык. Һәм без киләчәктә дә үзебезнең менә шушы республикада бердән-бер булган телевидениене оештырып, иҗат иткән күренекле шәхесләр турында киләчәктә дә сүзебезне дәвам иттерербез дип уйлыйм. Чөнки алар моңа лайык. Тапшыруыбыз ахырында Татарстанның халык язучысы Марсель Галиев шигыреннән үзек китерәбез. Җилкенсәк тә, җиңелсәк тә, җигелсәк тә, барыберме сезгә, безгә барыберме? Хан китсә дә, кан китсә дә, дан китсә дә, барыберме сезгә, безгә барыберме? Уйланырга җирлек бар. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.